Кім тіләсә шул қарар бәлки, кім тіләмәсә қарамас, тыңламас. Никита Сергеевичтің яқшылығы, яманлығы нәрседе инде ул. Ул безне инде килеп шәк-шәкне дә танымагач инде дөньяда хәзер танылган, хатта менә БРИКС булган иде Казанда, анда киләләре аларга Рустам Нургали улы безнең Татарстан Җөмһүрият рәисе таныштырадыр менә бу чак-чак дип, Бутерич дигән нәрсә инде кушылган милләтләр оешмасы, Организация Объединенных Наций генераль Сархатиев хатта инде хәзер авыз итте дә, белә нәрсә икәнне. Кытайның җитәкчесе, Кытай дәүләтенең җитәкчесе Си дип кыска әйтәләр инде, ул да инде чак-чакны авыз итте, белә нәрсә икәнне. Бу кукурузыгыз шундый эре үскән икән дип әйтеп тормас инде. Килсә яңадан тагы Төркиядән килде җитәкчесе, анда тагы кайсы илләрдән җитәкчеләр килде, алар инде белеп торалар чак-чакны. Бераз хәзер белеп торалар чак-чакны. А Никита Сергеевич, мазаклап әйтсәм, надан булган инде. Инде Татарстанның нефтен бердә бу нәрсәсе дә кара су дип әйтмәгән, ә чак-чакны кукурузыгыз дип нәрсә дип икән, шул эре үскән икән кукурузыгыз дип, шул аптыраган, анарга әйткәннәр. Никита Сергеевич бу шундый татар милли ризыгы дип. Ул Никита Сергеевич мәсәлән татар ризыкларын күп тәмләп ашаган инде. Аны Ахмедзянов дигән китап, ул мин вакытында мәдәният авылда йортын җитәкчеләгәндә, директор булып, мөдире булып, шунда эшләгән чакта, ул теге элекке бер бүлмә, шул музыкаль бүлмә, шунда китапханадагы Хрущевны күтенә типкәч, китапларны, фондны чистота башлаганнар. Анда инде Сталин китапларында үйіп ташлаганнар. Хрущев шунда китап, анда бар идем, Америка барган, шул хакында китап та бар, фоторәсемләр белән. Ул менде бер ике туган сорап алды да, племянник, мен ага биреп җирдем, инде шунарга калды ул китап. Шунда күп нәрсә булды, шунда вакытында анда шул элек 40-нчы елларда әйттем, казаклар өчен, татарлар өчен 47-нче елда биткәнме, тик 2 елмы ни барсы булган. Апам шунда бераз укыган. Казакларга казак сыйныфлар ачканнар, татарларга татар сыйныф ачканнар. Шунда укытканнар бераз татар телендә. Соңдан яңадан япканнар, әмма ул шул вакытта электр алганнар да, китапханада фонд ачканнар, казак һәм татар әдәбият фондын. Шул алар теге Казаннан җибәреп торган ирләр. Шул ничә дистәләр ел буенча шул гел татар телендә китаплар килә дә, ул анда татар белми дә, бәлки соңдан Татарстаннан килгән Целинага татарлар, керәшеннәр, алар бәлки игътибар иткәндер инде, соклангандыр. Алар бик укымышлы иде, кайсылары гади эшчеләр булса да, трактористмы, чабанмы, ни, алар гел бригадага барсаң, Казан утлары журналларын укыйлар вакытында, шунасын Азат хатын журналын яздыралар, Ватаны Социалист Татарстан газетini яздыралар бер мизгел, шунасын әкрен-әкрен туктадылар. Шул китапларны карап укып, бәлки шатлангандырлар татарлар, татар телендә, ә без бит укымадык. Мин тик анда-санда бер вакытта барып, Габдулла Тукайның китабын алып, шунда белми идем. Ул вакытта тарихны Госдума, Дәүләт Думасы, анда укыдырып, дума эшләгәнең бумы дип әйтәм. Нигә дума, нигә уйлау дип язмый икән? Ул шул икән, дума, ул шул теге хөкүмәтнең Николай II оештырган революциядан соң, революция инде ни 5-нче елның революция, шуннан соң алардан куркып, октябрьдә манифест чыгарып, шунда ирек биргән, шунда дума Витте киңәш биргән анарга, Витте киңәш биргән. Ул Витте вакытында Николай II алдында үзен яхшы яктан күрсәткән, чөнки Александр III Крымнан кайткандамы әйткән уларга, куркыныч менә поезд шундый, юллары яман, тимер юл әшәке, бер нәрсә булмасын, хәлак булмасын, нәрсә дип әйтеп куйган. Соңдан Николайны тыңламаган, атасы шул поездда шул аварияга эләкте бит. Соңдан ул Николай II
аны ди патша булгач ышана башлаган. Шуңа күрә Витт әйткән, булар мәҗбүр инде патша манифестын чыгарганнар, ирек биргәннәр бөтен якка, бөтен халыкка, үзенә калса, соңыннан кире тартып алганнар инде ирекне. Ул җиткән инде шуларга. Шуны әйтәсем килә, ул шул вакытта Габдулла Тукай шигырьләр язган, дума эшләгәнең шушы бумы дип, шул аналар укыйдыр мин аны китапларны. Шул менә алар безнең әйтәсем килә, шул вакытында ирек биргән бераз. Монда шул ирек булды 40-нчы елларда булган китаплар, шуны мин караштырган идем. Менә шулай булды, җәмәгать бераз ирек булды, шулай Хрущев аркасында авылыбызга татарлар килеп урнашты, телебезгә әзрәк ярдәм булды. Алар йомшаграк сөйлиде, безнең телебез үзгәргән. Аны алар бездән көлмейди, безнең минем ике туган абыем Надир дигән алардан тиге аларды кушамат. Бездә авылда менә мин монда ишетәм, Татарстанда кушамат, бездә кушамат дигән нәрсә юк. Урысча кличка инде. Ул аны берсен алама бидра дип йөрткәннәр, тагы нәрсә дип йөрткәннәр көрәшләрне. Бездә менә килделәр алар, татарлар күбесе көрәшен, аларда шул кушамат нәрсә. Әле мин вакытында әти мәрхүм мактаган, алар ди килеп ди эшкә тотындылар, тырыштылар, бик өйләрне матурлап, агач өйләр төзеп, матурлап тиге наличник нәрсәләрен, плотниклар, столярлар, бик оста кешеләре килде. Ялкаулар килмәгән, бәлки ялкау булмагандыр анда. Тик алар үзләрен күрсәтә алмаган. Монда ди авылда ди алар өйләрен матурлап, капкаларын, агач капкасын матурлап, көрәшләрне әти мәрхүм мактыдыр. Вот шулай гилнитеп алар татарның шигенә урнашты. Анда инде мусулман рухы көчле, шуңа карамастан без инде катнашып татарча сөйләштек. Әмма аш монда әйтәләр, аш уздыра, бездә садака. Шунда күп булса, анда Палый Кудагый дигән безнең әби Утар авыл Казан астыннан килгән, шунда күрше авылдан шул Кудагый шул көрәшен шул килгән. Шул вакытында инде аны малайы Иван минем ике туган апама өйләнде дә, ислам динен кабул итте дә, шунасын аның васыяты булды, мине мусулманча җирләрсез дип. Шул аны Халәҗев белән бергә мусулманча җирләделәр, балаларын, малайларына берсенә Ильяс, берсенә Илдар дип мусулманча исемләр кушып, шулай нитте. Калганнар алай булмады. Катнаш никах ничә дистәләр ел арасында күргә ташланмады, тик әйтәс килә ничә ел узгач инде теге Брежнев чорында мин мәктәпне тамамлагач, минем сыйныфташ мусулман малай инде ул көрәшен кызына өйләнде. Булай бик сирәк бездә катнаш никахлар була иде. Казак белән дә тик берсе генә казак малае татарга өйләнгән. Ансы да булды. Урыска минем ике туган бер абыем, ул инде ул да вакытында бер марҗа кызын урыс кызына өйләнеп шул булган. Инде тагы бер вакытта теге әллә каян килдеме, Бештапов дигәнме, ул мин аны урысча сөйләгәч, мин урыс дисәм, әле кәҗә бакканда далада торсам, елга буенда ул килде дә будкага миннән сорый, әти көтәме? Мин аптырап киттем. Мин әйтәм, бу хатыны урыс, үзе баласы Валера дип йөртәләр. Бу да урыс дисәм, ул татар икән. Әти соңдан килгәч әйткәнем, аңламадым дим. Әти әйтә, ул бит бездә ди дөрес әйтә икән, татарча саф тел, татар телендә әйткән, көтәме дип. Ул без казак сүзен кулланабыз, мал багамы дип әйтәбез дип. Шулай безнең җәмәгать телебез үзгәреп, әгәр дә керәшеннәр килеп авылга урнашмаса, бәлки телебез иртәрәк юкка чыгар иде. Ул вакытта мин әле университет тамамлагач исемдә каникулга кайттым. Беренче курс алдыннан булдымы хәл? Шунда клубтан кайтып киләм. Безнең 1,5-2 чакрым шунда татар ягы клубтан, шуннан татарча җырлап яшьләр татар җырларын бөтен авылга сузып төннә кайталар. Бер урыс чыгып ачу килмидер. Татар ягында мин әле кемгәдер сөйләгән идем кичә, бер шу Татарстанга бер малайга сөйләгән идем кафеда утырганда. Мин әйтәм, миндә бездә булды авылның бүтән читендә урыслар. Әле 23 февральдә бәйрәм уздырганнар һәм кайсы өстәлдә
ашхана, совхоз ашханасында. Мен университетте оқыған шағым болды, каникулға қайттым. Шунда ярышырға кімдір нәрсе жырлай, бір нәрсе ерей. Біз биш малаймы бір үстел янында. Шунда татар жерін башқардық. Шунда комсомолының жетекшісі Сарқатибі националист деп пыш-пыш орысша яздым, енді кітап прошипел деп яздым. Көрдіңіз бе міне, алар шулай неттілер. Біздің яқтағы алар енді тату яшадық. Көршіде орыс тұрды. Ол соғышта ярдам еткен дәді пани деген соғыштан енді аяғы зағиф болып қайтқан. Енді нәрсе зағиф дұрыс айтамын, қолданамыз сөзіне, ғафу етіңіз дұрыс болмаса. Шул не анарға Запорожецтігі бергенлері еді. Біздің мастерскойға інім білен бала шақта, сабый шақта парадыр. Ол біздің шунда бір қачан. Шунда ол соғыш уақытында біздің әтиенейде 3 баласы бар. Ашлы тоқлы яшагенлер. Ол сельсовет жетекшісі болып қызын жіберген, яшіріп бір бұқанқы ипи бізге кіртсін деп. Алар ғұмырға досташып яшылардылар. Орыс болса да ол тетя Маша деген кіріп бізге әни мархуманы Шабрих машурка деп құрмет етедір. Ол гіл досташып ерейлер ялар. Аны ашқа шақырғанда да шуны шақырадыр. Ол үйінде тігі иконасы бар ие, шәмі янып тұрадыр. Әни әйтедір. Ол де дұға қылғанда қолларын көтеріп отырадыр еді. Міне көрдіңіз мі, міне шулай шундай хәл болғанында. Шул міне тату яшадық. Орыслар біздің юлда, урамда шулай айттың әнем. Кеше ашханада, кафеда, түрк кафесінде отырғанда сөйледім мен айтам. Міне алар ауылының бүтән шетінде алай бек қабыл итәс келмәділер. Міне біздің татар яғында мен клубта киномеханик болған шақта анда-санда дарханда Хиндистан киноларын татар тілінде язадырым. Бір Нәйлә апа мархум аны ялғышып татар тілінде кино келген екен деп міскін клубқа шапқан. Мен уақытта білмәдім. Әти әнинің 50 жылығы тұлғаш никахына. Шунда абыйым профсоюз рәйісі боларақ ол Оренбургқа барып алып қайтқан шундай татар тілінде кино. Мен айтам, анда мәхәббәт бит, әти әни яратмас деп. Жоқ, мен айттылар, анда жоқ деп. Анда Доронин Татьяна таныса, сен мені сүйесің ме? Мен сені сүйем, сен мені сүйесің, мен сені сүйем деп караваттағы яталар. Шул әти мәрхум таяғы білән тек иденге соқып қана отырды, нервысы шундай шыдай алмағаш. Шул көршілер бірді ашуланмайдыр. Татар концерті болса баралар иді. Клубқа келселер татар концерт қойдандыр. Оренбургдан да хатта Хажи Афанди иләне бір уақытта спектакль келгені. Әти бізді гіл тәләп етсе, татар тілін сақлағыз, ана тілін ұнытмағыз десе де, бұл татар тілінде бармады. Шынки ол айта, ол анда дин әхіллеріне күлелер деп, шылай ол уақытта бармады. Біз бардық. Анда қазақлар бик яратып бардық. Татар концерті мәрхум Илгам Шакиров абы келсе де, анда да күрәшінлер бик көп келгенлер. Ол аларны алдан білгенме, әлі қайдан сәхнеден әйткен, мен білем, ауылда сізде күрәшінлер көп деп. Күрәшінлер өзі біздің татарларыбыз, мұсылман кішілері Илгам абы Шакировның концертіне бик келмеген. Алар енді тілін ұнта башлап, тіліне вайымсыз бола башлағаш, шундай суынғаш. Күрәшінлер келген, шулай тыңнарға Илгам Шакировны ала, шынки ол Татарстаннан. Екатеринбург шәһәрендә вақырында мен әне айтасы келі. Вафира Ғизатуллина мархум мен әнің қызы білен Кипрға 97 жылы барған едік. Дүния түрк яшілер конференциясына мен құрылтайына барған едім. Шында барды 5 қыз Қазаннан, біз 5 малай бардық шында. Кипрға шында истінде. Ол бізде келіп Екатеринбургта филармонияда концерті білен, филармония қая болды, хатта бірсі Вафира сіңілім деп, бірсі анда Екатеринбургта татар сахнаға шығып шешек бердімі, шында татарша үндеді. Мен шында көңілге жыл келді, шынки мен айтам, қарамындағы Екатеринбургта татарлар көптен енді газетлерін япқаш, шына қарамастан татарлығын ұнтмейкен, үндерге де үйінлеп білелер екен деп. Ну, ол аздан татарлығы yoqqa шыға башлады енді. Мен сөйледім, бәлки тағы сөйлер едім. Соңыдан қызықсын сағзаны. Жамағат шун білен нәрсе айтасы келі. Шунды мені күрәшін келді. Ол да айтасы келі. Әни мәрхум шул тұрдылар алар тату, ұрыс.
күршедә булды. Алар безгә бер кайчан да ачу килмидер. Әле мәчетне яңарта башлаганда сөйләдем иде мин аны. Премиялар биргәннәр совхоздаларга. Керәшен урысларга да, мусулман, татар, казакка. Шунда абыем әйтәдер, урыс һәм керәшен алар ди. Ул вакытта әле СССР акчалары, ул күп акча, кемгә 25, кемгә 50 сум, кемгә 100 сум биргән. Шуны ди алар ди мәчет төзелешенә яңартырга өләшкәннәр ди. Шуңа күрә берничә ел мин элек барган идем, анда ул булды ничәнче ел? 14нче елда, апрель айында кайткан идем. Шунда абыем әле исән чагында, шунда килеп чыктылар. Алар ил вакытында бер мулла булып бирде. Муллага килделәр. Халык, алар теге марҗалар, авылдашлар үтенеп, беләсез, муллага нәрсә дип үтенеп килделәр алар. Акча бирәле нәрсәгә? Анда теге алар старошка дип атыйлар бит. Алар ширка вакытында төзәс килгәннәр, акчалар булмаган. Әти, абыем теге правком секретаре, рәисе аларга тәкъдим иткән бала бакчасын ташланган. Алар кабул итмәгәннәр. Шунасын инде директор торган йортны аласы килсә, булмады. Шуңа күрә аларның хаманда юк, ширкәүләр бер нәрсәсе юк. Алар теге старошка диләр бит. Шул теге часовни дип атаса була. Безгә алар инде часовни димәделәр, старошка дип әйттеләр дә. Татарларга йөргәннәр, казакка йөргәндер бәлки. Абыем алар ул вакытта 14нче елны 100 сум, 200 кеше 100 сум бирәдер. Абыем 500 сум биргән хатта. Шунасын мен әйтәм, ул марҗага, ул комсомолда йөрделек. Богатый дигән күршедә булды, трактористка передовая, комсорг булды. Шунасын мәдәният йортының җитәкчесе булды, мөдире булды вакытта. Шуңлан күрдегезме? Динне әгәр рөхсәт биргәч, ул шулык андагы теге урыста әйтә, попадья дип, әллә шундый яктан бер нәрсә булды, хезмәт итә торган кеше булдым ул. Шул мен әйтәм, менә күрдегезме, ничек бездә татарлар, мусулманнар сезгә ярдәм итәләр. Аның кадерен беләсезме? Ул миңа әйтте, бездә ди мусулманнар агач теге шундый йортны кичкенә җитештергәндә ярдәм иттек ди. Аннан да башка инде ишеттем, шул теге абыем сөйләде, ул авылда шул элек рабкоп җитәкчесе булды, соңгыдан шунда мулла булды, сөйлидер, бирделәр ди, урыслар ди, керәшен ди, шул премияларын өләштеләр ди, шул мәчетне ярдәм итәргә. Алар хатта сөйлиләр, аларга бер яктан килсә кунаклар авылда инде нәрсә күрсәтергә. Безнең бөтен авылга агач ширкәү сакланмады. Мин әйтәм, менә ник сакламадылар? Хатта мен әйтәм, алар үзләре җыйналып шунда күңелле булыр. Мин дә анда узып барганда шунда кино күрсәткәннәр, бер балачакта мин сүлек кебек асылынып куллар белән тәрәзәсеннән кинолар, өлкәннәргә дигән киноны карыйдым. Суыкка карамастан теге Даурины бер вакытта октябрь-ноябрь суык җилендә карыйдым. Шунасын бүтән киноларны барып карыйдык. Бик күңелле җир, шунда үтеп барсаң да икенче төрле кабул итәрик. Аны безнең бабайыбыз, аның теге ниен колокольня дип атыйлар, шуны алып ташлаган, өстен кискән. Безнең нине Исрафил бабай, безнең мәчеттә Фрол дигән урыс манарасын, таш манарасын яртысын юк иткән. Аны соңдан ул нигәдер картайгач ширләп караваттан тормыш ятты, күп ел азапланып, шулай китеп калды ул. Менә анда ул архитектура, инде шул тарих булыр безнең. Алар аны 75нче елның декабрендә яңа мәдәният йорты төзелгәч, бинасы тоттылар да бер елдан соңмы, әле мин булмадым ул вакытта авылда җимереп ташлаганнар. Шуңа күрә булмады аларның ширкәүе дә, бер нәрсәсе дә юк. Авылда бер-ике урыс, берсе сөйләдем, абый да сөйләде минем, берсе энем дә сөйләде. Берсе Овчаров, берсе Светличев, берсе Овчаров бәлки ниткән. Яз көнне алар ташу ташыганда, буз иртә белән барганда район үзәгенә буз торган, кайткыса буз китә башлаган. Шуңа күрә алар төймә, бездә кайык дип әйтәләр. Шуның белән елганы уза башлаганда төймәсе әйләнгән, икәве батты, бер керәшен, бер марҗа. Таба алмадылар аларны. Хатта кызганычка каршы, менә булар берсе ди, мин ди буз астында калган инде. Шунда ди нәрсә Худайдан сорадым, нәрсә ди,
менә нисем садака бирәме, минем инем әйтә, ул ди минем кызым үсмәде әле, мин үстерәсем килә, шулай дип Ходай Тәгаләгә мөрәҗәгать иттем. Нәрсә дигән шуннан тишек тапканда йөзеп чыккан бу. Икенчесе Светличек дигән малайы Жигулида әйдәп барганда КамАЗ астына кирип калган, сакланган. Шунысы икәү дә безнең абыем шул мәрхүм инде, авылда мулла булгач, анда килгәннәр дә рөхсәт сораганнар, буламы безгә мусулманча садака уздырырга, сарык суй, бишбармак ясарга, теге рөхсәт дигән. Шулар инде мусулманнарны җыеп, Коръән укытып, шулай ясаганнар. Үз милләттәшләрен чакырмаганнар, чөнки анда дин алай көчле түгел. Менә алар инде ничектер белмим, ни сәбәпле, бәлки соңдан ничектер бер вакытта тагы мөмкин булса сөйләп шишеп карармын. Ни сәбәпле дин көчле булмаган аларда. Бездә көчле булды. Шуңа күрә менә урыслар да хатта аш уздырып, утты садака биреп, Коръән укытып җибәрделәр. Менә шундый тормыш булды бездә. Ул Хрущев вакытында алай бәлки кысмагандыр, безнең авылда әйтәм бит. Уздыралар аш, садака, ягъни ураза вакытында бер-берсенә йөриләр, авыз ачтыралар. Шуңа күрә алар безнең мин мәдәният йортны җитәкләргә миңа тәкъдим иткәннәр. Мин аны авыл советына барганда шунда миңа нәрсә дип мазаклап, алар СДК дип, сельский дом культуры, алар садака дип мазаклап атап йөриләр икән. Безгә садака йөриләр. Монда Татарстанда аш диләр. Тегендә садака. Садакага йөриләр шунда. Хәзер дә йөриләр. Инде җәмәгать кызык булса сезгә тагы өстәрмен авыл хакында, менә әйтәсе килә. Ул әйтерсез кайсы яктан кагыла Хрущев заманына. Шул яктан кагыла. Әгәр дә ул менә күрдегезме, Крашиннәрне Хрущев ул вакытта аларга ирек ачмаса, теге авылларда авыр яшәп, аларда катлаулы шартта Татарстаннан килмәсә, аларга безгә авылга да ярдәм булмасы, тел сакланмасы, икенчедән дингә дә ярдәм. Мин әйткәнем, Казак халкы безгә таяныч булып торды дингә, әмма мин әйтәсе килә бераз, мин бәлки дөрес тә әйтмидерим. Анда Крашиннәр бер мизгел мәчетне яңартырга дип акчаларын өләштеләр. Килеп чыга менә, алар бит әйтәләр, Аллаһ бер ди. Шуңа күрә алар шуны берлеген истә тотып, мәчеткә ярдәм итеп, шуңа күрә әйтәсе килә. Ну булды инде, кемдер әйтте, мактый да мактый. Ну җитмәгән җирләре булды, алар теге тик әйтәм дә шул инде. Яхшысын тик Казак әйтте, бабай. Жақсы дия кирәк, жаманны жаман дия кирәк. Бер Крашин шунардан сораганым, дөресме, хакмы сүз сөйлиләр. Бездә авылда татарлар, сез менә килеп монда татарларны, мусулманларны, татар инде, мусулман демәйин, татар арасында эше биргән булдан да кибеттән бераз шиша алып эшәләр. Гел эше бирергә акчалар булмады аларның. Ата-анасы хәләл җифетләре акчасын тартып алалар. Анда санда берәүгә я сарай нине, сарай төзергә ярдәм итсә, я огородта трактор белән сөреп бирсә, я нәрсә пешен, саламып кайтса, аларны эшертәләр. Гел көн сайын эше бирергә мөмкинлек булмады. Бу әтияни безне әйтәләр, менә шул Крашиннәр килеп ди, нәрсә ди, брашка куйырга өйрәттеләр ди. Мин анан турдан-туры хаксыз әйтәм. Мин бит бер журналист, мин белергә тиеш. Сезгә гайбәт булмасын, якмаган нәрсә, сезне буштан-бушка хурлап йөри дип сөйләмәсеннәр дип әйтәм. Дөресен әйтәле. Көлә, әйе ди, безне өйрәттек, безне алып кайттык шуннан ди. Ну, татар катнаша, шул менә бу татар Крашиннәр катнашып киткәч, инде шунда беләсезме, алар бит кунакка йөриләр, бергә эшләгәч, тегеләр сыйлыйлар, кунак итәләр, эшертәләр. Шулай бераз иткәннәр. Менә шул кем брашка өйрәтмәсеннәр, бөтен яктан мактарга була. Әни мәрхүм әле ахыргы еллар яшәгәндә, алар әтияни берәү калганнар ялгыз. Шунда әни мәрхүм әйтә, менә ди күршедә теге кем әле, онттым әле, шул ханым яшәде, Крашин, ул берничә баласы булды. Шул ди баласын ди тәрбияләгән, шулай ди, мин суал кайтсам ди, тетя Рая бирәле шиләкләрне күтәреп барып күтәршә ди балалар ди. Шул ни, менә кирәкмәгәндә искә төшә инде. Күршедә Кирилловлар хәзер дә бар инде. Мин менә узган елны туган авылыма кайттым.
тігі бір еліне яз күні барған едім мен анда. Шынасын анарға кіріп шықтым да, ол меңа шейлері шертті, ол тігі орыслар тұрды бейт. Атияниға бізге соғыс уақытында сельсоветінің рәйісі болып ерген, ярдәм етіп тұрған, сол бізге кіріп Бешбармақта дұға қылып отырған, үйінде шәмдер яндырып, иконасында шундай шуларының йортына кіргенде, орнашқанда шунда тұрадыр. Енді бұйыл қайтқан ем, былтыр енді қайтқан ем, бұлған ем, шунда нейді кірген едім мен анда үйіне. Анда жоқ, кибітке кірсем, анда әлі бір келіні, әлі бір туғаны кім? Мен айтты, ол міне шушы йұртта яңа ауылының яңа шетінде тұрады. Мен анаға көштен әшілер барып шықтым. Енді ол үлкен әйген, қортайған, әмме таныды менімше, шиләшіп отырдық. Міне мен айтас келі, татулық болса, қарқай шақта да кетмейлер. Алар міне бірсі Сәнкай деген бар, ол мен яз күні қайтсам, ол тігі туып өскен Татарстанда менімше, шөнкі яшы үлкенірек е. Шуға көре ол туған яғы да тарта, шунда да бара, бұл яққа да қайта, тігінде да қара, шулай тігінде мұнда йөрейінді. Міне қайсылары біздің сыйныфташлар, алар мінде туып өскеш, анда-санда тек барып қайталар Қазанға, туған ата-аналар, абайларының, бабайларын, ата-бабалар жеріне бір қашан барып қайтады, бәрбір кейде шул жерге барып, ауылымызға қайтып тұралар яңадан, чөнки туған ауылы, туған яғы. Міне айтасы келе, туған яқ бек күшлі, магнит. Шуға көре біздің Хрущев енді міне шундай ролі болды. Біздің тігі ауылда татар тілі бір яқтан ол яратмасалар, алар енді политбюрода болып, Сталин білен башта 40-шы жылларда татар сыйныфларын ашып мәктеплерде соңынан ябып, енді шулай ішлесе де яуызлық. Екіншіден ойласаң, ол Целинаға ақша шығарып, Целинаға Татарстаннан татарлар келіп, шулай тілге ярдәм еттілер. Соңынан бара-бара демократизация дегеш башланғаш, ол хатта ақшалата ярдәм да еттілер. Ниттілер, шул тігі мәшітіне түзетірге ақша берділер. Соңынан енді тігі маржа әлі сөйледі бейт. Сарошка деп, шынаға татарлар, мұсылман, қозақ ақша бередірі, ол мен айтты жауапқа, ол де міне бізде ярдәм еттік ала айткаш, енді бәлкі кірәшінлерді ол мұсылман зиратындағы тігі йұртқа түзірге ақша бергендір бәлкі. Шүнкі мен исімде тату, біздің абайларымыз Новостройка көшкаш, анда біздің татар халқы гіл татар яғында тұрадыр. Соңыдан Новостройкада Целина программа бойынша йұртлар түзілері. Абайларымыз көршіде тұрды, достлашып бір-бірсіне йөриләр. Чөнки урыс белән сөйләшә, әмма татарға кірә, татарча сөйләшә. Рәхәтләнеп үз телендә сөйләшәләр. Безнең гаиләдә әтияни тыялар иде, урысча сөйләшмә дип. Шуңа күрә абайларым яңа инде өлеше авылның Новостройка урысча шунда күчкәч, алар керәшеннәр белән йөрүштеләр. Чөнки алар керәшеннәр белән утырып шул тігі үз тілінде, туған тілінде сөйлеше алдылар. Оңай болды аларға. Шулай да болды, міне, шун айтас, шул яқтан да бір тілі бізге ярдәм болды. Шун айтас келе, міне, ол аларының ролі болды. Ауылдаш, қазір ауылыбыз, тамамлап айтас келе, біздің ауылыбыз, мәселен, яз күні қайтсаң, қайсы уақытта 2 ай бойынша, ол анда бүтін жерден 95-97% біздің шик, граница, мәселен, административ, не енді дәулет шигі, государственный граница Қазақстан білен, не барысы бір 3% ма, ол анда шул тігі Йылға шунда, йылғаны тік яз күні ұзып болмай, 2, 3, 4, 5, 6 қайсақта бұйыл әлі 10 шақырым, әлі 5 шақырымға қатта су ақты да шулай. Шуға көрі айтасы келе, ауылыбыз шулай қалды, утрау кібік, анда халық бір-бірісін білән ортақ тіл тауып, яшарға тырышты. Аны бек ортақ мақтайсым келмей, чөнки электе мен көрдім, көзге ташланды түрінләсе, анда кіші бірісінен біздің көршіде татар хатыны урлашып ерді, түрмеде отырып шықты. Біреуден бәрәңгі урлап, екінші апарса бәрібір не халық, бүтін жерде халық, ол милләттен тұрмай менімше. Шуға көрі ол юридри Исайын бір нәрсе біреуден урлап, екінші ташып, һәм түрлі көрінішілер боладыр. Әмма шуға қарамастан айтасы келе,
бірлікте халығыбыз яшады. Қазір бәлки йымшағырақтыр бір қойсаң, ойласаң, чөнки ул вакытта халық көбейді. Совхозда 1600 кіші еді, ол біздің совхоз ауылларыны қошқанлар еді. Шунасын бөлініп кетті, ауылда 1000 кіші қалды. Енді қазір әлі 400, әлі 600 шул шамасы халық қалды. Жамағат шундан тамамларға рұқсат беріңіз. Мен чөнки тырыштым, енді өзімнен келсе нешек сізге аңлатырға. Қазір мен бәлки орыс тілінде бір нәрсе ясап қойырмын. Қайтса вақытта менің татар милләттәшләрем қарайым. Әне жамағат қайсы вақытта орыс тілінде кең көлемде қызықсыналар, татар тілінде берсең бик исләре кетмей. Менімше һәр кешегә күніне бірнеше минут болса да татар тілінде, туған тілінде бір нәрсе тыңларга кирәк, тілі онытмас дип. Онытмасқа біз яри Татарстанда яшаган кешеләр инде монда радио, телевизор, бізде радиоға инде телевизор, мәсәлән, шуны анда-санда қарап итәбез, тілебезне саклыйбыз. Бүтән Рәсәй төбәкләрендә урнашкан татарларда мөмкинлек юк. Алар менә ушы вайымсыз булса, шушыны чыгарышларга минемчә, минем эшем бушка чыккан, труд урысча әйтмешли пропал в туне. Бәлки кирәкмәс тә андый чыгарырга, алай халык кызыксынмаса, бездә менә тик тамамлап әйтәс килә. Татарстанга күчкәч мин урыс телендә сөйләшәм, акцентсыз газетта эшләдем. Урыс арасына килдем. Оренбург өлкәсеннән Екатеринбург шәһәрендә университетта укыдым, журналист факультетында. Татарстанга килеп урнашкач, анда татарча беләсез инде, алдагы минутларда сөйләгән идем, акцент белән кайсы вакытта. Шуңа күрә мин аны кибеткә керәм дә, кибетче белән тегене моны сорыйм. Ул миңа җавап бирә, минем акцентын сизәм, татар икәнне. Татарча инди башласам, ул миңа булай бигрәк акаеп карый. Шулык ничектер мөнәсәбәте үзгәрә дә, ул миңа әшәкеләнеп ничек нитә. Мин аңламадым, нигә шулай интә икән. Ул минемчә уйларга тиеш, менә бер каян килгән татар афәрин дип сокланырга тиеш. Бу кеше телен саклаган икән, шул карамастан. Юк, хатта менә Рәсәй күләмендә шикләнгән бар безнең ниләр я тыелган инде дөрес. Мәсәлән, бар социаль ниләр инде. Нәрсә дип әйтәләр? Шилтәр шундый бар. Фдан башлана инде. Анда да мин татарлар белән инде катнашып, нәрсә әйтсәм, алар мине язгалаганны, сөйләгән, язгалаганны тыныч утыралар. Берсен әйтмим, менә афәрин, син үз телеңне саклагансың, тырышкансың. Урыс арасында торсаң да әллә кайдан дип сокланмыйлар. Бер хата гына чыгып китсә, тотыналар, үзләрен әллә кемгә куеп, менә алай дөрес түгел, булай алар инде теге урыс әйтә, тон ди, шун кебек нинди тональность аларның. Чувство превосходства. Сине кимсетергә тырышалар. Бу да кеше булган икән, Җәмәгать, нәрсә хакым юкмы мин? Менә мин авылдан урыс арасында, казак арасында үскән кеше, телемне тырыштым сакларга. Авыл кешесе, чабан малае, Екатеринбургка барып, университетка акчасыз, нәрсәсез кирип, укып чыктым, Татарстанга килеп эшләдем газетта. Анда минем хакым юкмы әллә? Бер раз мине әйтсәләр, яри яхшы, дөрес дип. Юк, алар синә күннәшеп, мин аны тулайтыракта торган идем. Редакциядә бер фатир алганчы. Алардан да күрдем әшәкелекләрне. Аларны бәлки айрым сөйләрмен, ул кызык булыр әле, ничек, нинди әшәкелекләр. Мин урыс арасында торып, әйтәм, гел хыялланып бирдем, менә иллаһи әйтәм, татар үзебезнең халкыбыз арасында торасам яхшы булыр. Татар егетләр нинди икән, авыллардан килгәннәр нинди икән, күрдем. Вахшылыгы, нәрсәләрен, пычракларын, нинди әшәкелекләрен күрдем. Кемдер миңа ачуланып бирмәсен. Ул әйтәс килә, танкыйтларга кирәк. Мин аны көтмәгән идем, Татарстанда шулай икән дип. Ул мин бергә уккан малайларны, мин аларны икенче төрле кабул итәдер. Монда килсәм, монда бигрәк тә әшәкеләнеп, үзләрен кеше бездә, мәсәлән, безнең якта да бераз гына өлкәнрәк булса, хөрмәт итәләр. Безне абыйларына каршы сүз әйтмә дип гел тәрбиялиләр. Булар әллә кем булып, шуңа күрә алар хатта шул социаль шелтәрдә дә күренеп тора. Алар бигрәк инде теге не лезь поперед батьки в пекло дип әйтәләр. Шуң кебек алда чабалар, үзләрен акыллыгын күрсәтергә тырышалар. Бил вакытында аптырадым әле.
бірсі башқұрт қызы болды. Ол меңа тігі газетта мен материаллар интервью алам да, шырасын анарға диктофоннан берем, ол қағазға көшірсін деп, шынки мен үлгірмем, аңа ақша төледірем. Ол анда ялғыш нешік yazған, дұрыс yazмаған. Бұл да татар малайлары, мен анда тігі Туқай районының башлығы білән әлі бірінші қатип болдым, интервью алған едім анардан. Шынашы бердім, толай тұрақтағы бір татар малайы, ол енді юғары оқу йұртында, шында оқып ятайынды. Художество графический факультет деген. Шуға мен айтам, міне кассета диктофонның, шуны көшір әлі орыс тілінде. Ол меңа шул қарасам, цветы орнына светы деген, тағы нәрсе деген, мен айтам, сен бет юғары оқу йұртында оқисың. Мен әлі мәктепте оқығанда меңе икілер қойылар бұлай жазсам деп. Міне шуды аларының білімі, тәкәбірләнгән өзлері тігі нәрсе гордыня деп айта орысша, гордость түгел. Гордость ол бәлки ғырурлық яқшыдыр сифат. Міне гордыня деген білімі түбән, шунда да әлі кім болып, өзлерін яман яқтан көрсетірге тырышалар, алар көп бет. Міне айталар бет, бір халық егітлері келелер, алар тәртіп бұзаларды. Әйе, қойда кіші көбейсе, алар тәртібін бұза. Бұлар да мен енді Ирақтан келген кіші Оренбург өлкесінен. Мен енді орысша айтмышлы, белые вороны, шуңа көре алар енді сезділер, бұлар енді бір ауыллардан, районлардан болғаш, қатта шулай тұтулары меңе ұшап жетмейдір. Алар хақында енді айырым сөйлер біз. Қазір енді тамамлы менде иқтибар үшін рахмет. Исен сау жүріңіз.